Nail апа, сез инде менә гомер буе укытучы булып эшләгәнсез, хәзер инде менә лаеклы ялда. Татарча укытулар буенча инде бик күп менә зарлануларны ишетергә туры килә. Мәктәпләрдә, авылларда, шәһәрләрдә булсын инде татарча укытулар бетә диләр. Менә сез инде элекке укытучы буларак инде ничегрәк уйлыйсыз? Татар теле бүген кирәкме укытырга һәм ул бармы? Татар теле бик бай тел ул. Аның байлыгын санап бетерлек түгел. Бик күркәм тел. Аның гүзәллеге ул телнең. Әйтеп бетерлек түгел, аны белмиләр генә. Хәзерге вакытта татар телен онытып, русчага күчеп баралар. Татарчаны урыс теле белән, урыс сүзләр белән бутап сөйләшәләр. Бу бердән миңа ошамый. Татар теле икән, татарча гына сөйләшергә кирәк. Телевизорлардан да, радиодан да татарча сөйләшкән вакытта, дикторларда татарча сөйләгән вакытта күп вакытта хаталар җибәрәләр. Русчадан тәрҗемә итеп сөйлиләр. Менә мин шуңа бик каршы. Татар телен гомергә яраттым һәм бик яратам. Хәзердә татарча китапларны укыйм. Бик яратып укыйм, татарча журналлар укыйм, татарча газеталар алам. Газеталардан Ватаным Татарстан, безнең гәҗит дигәнне алам. Сиражи сүзен алам. Бик матур тел белән язалар, бик әйбәт язалар, бик дөрес язалар. Аларның фикерләре белән бик килешәм. Аннан соң менә Амур Фәләх чыгара торган газетны белән бик таныш. Анда да татарчаны бик матур итеп, татар телендә шигырьләр, татар телендә мәкаләләр язалар. Бик матур килеп чыга аларның да газеталары. Әмма инде менә шушы татар теле кирәк булмагач, алга таба инде шушы газетларда кирәк булыр микән, кирәк калыр микән? Аларның язмышы да борчымыймы сезне киләчәге? Бик борчый. Татар теленең бетүе, бетә баруы, маңкортларның арта баруы мине бик борчый. Менә бит инде җырчы, татар милләтенең актив көрәшчесе Вафира Гыйззатуллина шушы Камай авылында сезнең укучыгыз да булган икән. Менә шушы алдагы елда инде Вафира Гыйззатуллинаның 70 еллыгы зурлап билгеләп үтелә. Районда инде әзерлек эшләре бара. Менә Вафира Гыйззатуллина ниндирәк кеше иде ул? Искалыгыз әле. Вафира Гыйззатуллина минем укучым иде, мин аның белән горурланам. Ул Гөлбишлегенә укыды. Бик актив булды. Пионер оешмасында, комсомол оешмасында бик актив эшләде. Концертлар оннан башка узмады. Ул җырлый да, бии дә. Үзенең укытучыларын бик хөрмәт итә, иптәшләрен бик хөрмәт итә иде. Гомумән аның туганнары да, сеңлеләре дә, энеләре дә бик әйбәт укыдылар. Алар ничә бала? 7 баламы үстеләр, 8 баламы үстеләр әле. Аларның бөтенесен дип әйтерлек мин укыттым. Абыйсы Харистан алып, энесе Мансурга хәтле укыттым мин аларны. Алар барысы да бик әйбәт, бик тырышып укыдылар. Вафира Гыйззатуллинаның җырлавы да бик ошый иде миңа. Ул бит инде менә теге татар халкын көрәшкә чакырып инде милли рухлы җырлар җырлады. Шуның белән дә менә халыкның ишендә калды, диме? Менә Вафира Гыйззатуллинаның кайсы җырлары булай истә калды? Кым бураннары калдымы истә? Кым бураны да, аннарысын кызарып кояш чыкканда дигән җырны җырлыйдыр ул. Аның кебек җырлаучы юк аны хәзер. Ул җырны ишеткәнем дә юк минем. Вафира кебек җырлый да алмаслар иде аны. Гомумән Вафираның кайсы җыры булса да, миңа бөтенесе дә ошый. Менә бит инде хәзер авылларга барсаң, ничектер җан, йөрәк әрни дип әйтәләр инде кешеләр. Менә авылның тормышы бүген ниндирәк? Авылда гел карт корыгына калды инде хәзер, яшьләр юк, яшьләргә эш юк, колхоз бетте. Яшьләр хәзер Чаллыга барып, Нижнекамскига барып, Менделийскига барып, төрле җирләрдә эшләп йөриләр. Алар яшьләр түгел инде, алар да шактый гына зур яшьтәге кешеләр. Бездә инде хәзер ялгыз йортлар, ялгыз картлар, ялгыз карчыклар яшибез авылда.
Шул инде пенсиясын вакытында биреп баралар инде. Пенсияны вакытында бирәләр, ярый әле пенсия бар. Шуның белән инде ачылган түгел, Аллага шөкер дип, пенсияны бетерә күрмәсеннәр инде дип яши инде авыл халкы. Әйе. Менә инде аның бит пенсиясы да җитәр, җитмәс шикелле генә. Ул шулаймы? Күләме аның? Төрлечә. Җитәр җитмәс кешеләр дә бик күп. Мин инде күп эшләгәч, Аллага шөкер, минеке җитә. Балаларым да бик булышып торалар. Мөхтаҗлык күрмим инде, ансы бик әйбәт.